Балтине, 5-нче сыйныф укучысы, Самар өлкәсе, Камышлы районы, Иске Ярмәк мәктәбе, Кызыл Ромашка, Муса Җәлил. Иртәнге таң нурында уянды ромашкалар, елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтте ак чукларын, таң сипте эзләренә, хуш исле саф чукларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селпенделәр, һәм кинәт шундагача бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп, утыра ромашка кызы, тиеп чуклары ак түгел, куан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай бер үсе? Ул кызылдан киенгән. Әйттеләр, син сеңелкәй, ни үзгәрдең, ни эшләдең, нидән кызыл чукларың, нидән кызыл күзләрең? Әйтте Кызыл Ромашка, төнлә минем яныма ятты батыр сугышчы, атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 тукчыга каршы, чигенмәде. Тик таңда яраланды кулбашы. Аның батыр алганы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Егет китте, мин калдым канын саклап чулымда. Кемдә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.